Так, башлана. Уян. Тизлек. Эй, Яшин, әзерме? Hey! Сезон башында ул билгесез бер өйрәнчек кенә иде. Әмма хәзер аны барысы да белә. Яратам сине, Яшин! Сез минем батырым, Маккуин әфәнде. Фред, рәхмәт. Ул исемемне белә. Ул исемемне белә. Неманы эзләү. Калифорния, мин киләм! Һәм супер гаилә авторларыннан. Боршынны тегелә итим. Кайда мин? Син радиатор Спрингста. Карбюратор төбендәге иң сөйкемле шәһәрчектә. Иптәш, әйдә сине яңадан буйыбыз. Басыгыз. Кылынч. Органик бензин салмыйсыңмы? Мойкыга бар, хиппи. Барсы да акылдан ясады. Миңа моннан таярга кирәк. Син миңа шыйда башладың инде. Монда халык бөтен цилиндрына эшләми. Ни әйтергә теләгәнемне аңласагыз. Беләм мин андыйларны. Док, тукта. Монда бер-берсенә булышучы яхшы кешеләр. Киттек, йөреп киләбез. Йөреп киләбез. Нәрсә, сездә шәһәрдә булай гына йөрмиләрме әллә? Юк. Кара, алар үтеп китә. Нәрсә күрми калганнарын белмиләр дә. 40 ел элек бу автострада әле булмаган. Юлда 10 минут саклап калу өчен урау юл ясадылар. Кайчан соңгы тапкыр үзеңнән кала берәрсен кайгырттың, йөгәнсез? О, апай. Йыллыйсыңмы әллә? Юк, мин шат. Walt Disney Pictures тәкъдим итә. Pixar анимацион студиясының фильмы. Синең анда кечкенә генә татуировкамы әллә? Ой, күреп алдыңмы? Синең ул ярышларыңда шул хәтле нәрсә барсың? Мин аның турында гомерем буе хыялландым. Аның бөтен нәрсәсе бар дип уйлаган егет тиздән аңа нәрсә җитмәгәнен ачыклар. Дөрес сайлаганымны белгән идем. Кайчан? Чын дустымны сайлаганда. Тормыш ул сәяхәт. Сәяхәттән ләззәт алыгыз. Менә бу ярату ичмасам. Без кире кайттык. Качау! Тимер атлар. Мин сезне куркыттыммы? Бераз, ләкин бар да яхшы булачак. Безнең тәҗрибәдә.